Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Район башлыгының турдан-туры эфирының төп темалары җылылык бирү һәм вакцинация. Бек мира дөнья йөгереше эстафетасы Татарстанда. Җәлил бистәсендә Татнефть җәмгыяте бәйрәме. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. 7 сентябрь көнне Тимур Нагуманов үзенең Instagram аккаунтында гадәттәге турдан-туры эфирын үткәрде. Әлеге эфирда мөһим темалар җылылык бирү һәм вакцинация иде. Онлайн очрашуда район башлыгының кунагы Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Әлмәт, Зәйлин, Нагорск, Сарман районнары территориаль бүлеге начальнигы Ирина Хайруллина булды. Тулырак алдагы материалда. Күп кенә әлмәтлеләр урамдагы температура түбән булу сәбәпле фатирларында бик салкын дип зарлана. Тимур Нагуманов бу хәлгә аңлатма бирде. Ул хәбәр иткәнчә, әлегә җылылык бирү планлаштырылмый. Бу процессны башлап җибәрү өчен аерым таләпләр үтәлергә тиеш. Для этого средняя дневная температура должна быть там не выше 7-8 градусов, пока этот показатель мы не достигаем. Но мы ситуацию будем, конечно, мониторить. И подачу отопления, возможно, сделаем чуть раньше, чем обычно. COVID-19 вакцинациялау кампаниясе дәвам итә. Бүген районда 67 меңнән артык кеше вакцинацияләнгән. Бу вакцинация үткәрелергә тиеш 18 яшьтән өлкәнрәк халыкның гомуми санының 73% тәшкил итә. Катлаулы көзге һәм кышкы чорда авырулар санының артуына юл куймас өчен Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең территориаль бүлек начальнигы Ирина Хайруллина вакцина ясарга кирәклеген ассызыклады. Киләчәктә вакцинаның нәтиҗәләре турында күп сораулар яңгыравын билгеләп үтте. Главное на сегодня это до этого будущего дожить. Бүгенге көндә иң мөһиме киләчәккә кадәр яшәү. Прививкадан соң температураның күтәрелүе, авырту бу поствакциналь реакция. Ул теләсә инде вакцина көткәннән соң булырга мөмкин. Вакцинада мутацияне, баласызлыкны китереп чыгарга сәләтле компонентлар юк, чөнки вакцина тере вируска ия түгел. Риск төркемендә булган кешеләр, хроник авырулары булган һәм 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләр. Аларга һичшиксез прививка ясатырга кирәк булуында Ирина Хайруллина ассызыклады. Кагыйдә буларак, аларда авыру катлаулы формада уза диде ул. После прививки можно заболеть, и как показывает статистика, Прививкадан соң авырырга мөмкин. Тик статистика күрсәткәнчә халыкның 5%-тан әзрәк өлеше авырый. Аларда авыру җиңел формада һәм күңелсез нәтиҗәләрдән башка үтә. Шулай ук белгеч билгеләп үткәнчә, йөклелек вакытында һәм йөклелекнең 22-нче атнасыннан соң вакцина рөхсәт ителгән. Бүгенге көндә Россиянең барлык 4 вакцинасы да гражданнар оборонасына вакцина кертү өчен кирәк булган клиник сынауларны төгәлләделәр. Алсу Нуриева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дөнья йөгереше эстафетасы Татарстанда Ознакай районыннан башланып китте. Факел Кәкриелга авылыннан Ознакайга күчеп, соңыннан Актүбә бистәсенә юл алды. 6-7 сентябрь көннәрендә район аша узган йөгереш хакында Илмира Шәрифуллина сөйли. Дөнья йөгереше эстафетасы беренче тапкыр 1987 елда башланып китә. Анда барлыгы 50 ил катнаша. Быел 1921 елда шушындый факеллы эстафета башлануына безнең илебез катнашуга 30 ел тула. Әлеге чарадан Ознакай да читтә калмады. Дөнья йөгерешенә старт 17 июльдә Ижау шәһәрендә бирелгән. Идел буе тармагы йөгерешчеләре командасы Удмуртия Республикасы, Пермь крае, Татарстан Республикасы, Самара өлкәсе шәһәрләре буенча дөнья факелын алып барачак. Ознакай районы Кәкриелга авылында марафончылар, җитәкчеләр, мәктәп укучылары, яшьләр белән очрашты. Район башлыгы Марсель Шайдуллин дөнья йөгерешенең Ознакай районы аша үтүе өчен, ышаныч өчен командага рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чарада катнашучыларга төрле илләрне гизеп, Ознакайга килеп җиткән факелны тотып карау бәхете дә елмайды. Марафончылар командасында иң өлкән йөгерүчегә 77 яшь. Светлана Хисаметдинова Смоленский институтында укытучы булып эшләгән. Йөгерүдән бер кайчанда туймаячакмын дип белдерде ул. Үз гомеремдә 2 экватор кадәр араны йөгереп уздым. Нью-Йорк, Швейцарияда йөгергәнем бар диде. Я с 92 года. Мин 7 тапкыр бөтен дөнья марафоны ачылуда катнаштым. Нью-Йорк шәһәрендә 100дән артык илдән вәкилләр катнаша. Менә шундый факел кабына. Соңыннан Нью-Йорк шәһәре урамнары аша йөгереп узып, бөтен җир шарын әйләнәбез. Искиткеч матур, могҗизалы уен бу. Актүбә бистәсендә укучылар белән очрашудан соң марафончылар Әлмәт районына юл алдылар. Алда тагын да тынычлык йөгерүе командасы белән очрашулар, тынычлыкка һәм дуслыкка багышланган бәйрәмнәр үткәреләчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бек мира, тынычлык йөгереше, халыкара дуслык, үзара аңлашу
һәм бердәмлек эстафетасы. Аның максаты җирдә тынычлык мәдәниятен үстерү һәм саклап калу. 7 сентябрьдә дөнья йөгереше факел эстафетасы Азнакай районыннан соң безнең районга килеп җитә. Тулырак мәгълүмат Алсу Нуриева материалында. Юбилей елында эстафета 3500 километрдан артык булачак. Команда составында халыкара дәрәҗәдәге ярышларда Россияны таныткан спортчылар да бар. Шуларның иң өлкәне Светлана Хәсәметдинова. 80 яшькә якын булуга карамастан, ул яшьләр белән бер рәттән дөнья юлларында инде 29 ел йөгерә. 77 марафонда катнашкан. Бу марафон бу елда 9-нчысы. Гармониядәге тормыш балачак хыялым ди ул. Я родилась в войну. Кайгы булмасын иде. Сугыштан соңгы елларны искә алам. Мин 44-нче елда тудым. Шуның хәтле күп инвалидлар, илебез бөтенләй җимереклек иде. Без үз йөрәкләребезне ачканда тынычлыкка катнашыбызны тоябыз. Шуңа күрә дөнья ул сугыш булмауына түгел, ул сезнең йөрәкләрдә игелек, мәхәббәт, гүзәллек булуда. Достана мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен бу эстафетага дөнья масштабында 1987 елда ук старт бирелә. Инициатор Шинмой, он сам родом из Индии, поэтому... Инициатор Чинма, ул Хинстаннан, шуңа күрә мондый гадәти булмаган исем. Философ, музыкант, спортчы. Һәм ул менә шундый олимпия стилендәге эстафета тәкъдим итә. Спортчыларга әлмәтлеләр дә кушылды. Аларның дөньяның төрле илләрендә булып, хәзер безнең районга җиткән факелны кулларында тоту мөмкинлеге бар иде. Рөстәм Мәсәлимов 5 елга якын йөгерә. Иң озын йөгереш дистанциясе 84 километр. Һәр йөгереш игелек балансын саклап калуның ни дәрәҗәдә мөһим булуы турында уйланырга мәҗбүр итә ди ул. При беге вырабатывается очень много гормонов. Йөгерү вакытында бик күп гормоннар, шатлык гормоны һәм башкалар бүленеп чыга. Йөгерү вакытында елмая башлыйсың һәм йөгерештән соң бар начар уйлар тискәре юкка чыга, позитив кына кала. Тимур Галимовның иң озын йөгереше 100 километр. Йөгерү белән 6 ел шөгыльләнә һәм аны медитация белән чагыштыра. Я наслаждаюсь, расслабляюсь, слушаю природу, окружение вокруг. Для меня это отдых. Әлеге узышның финишы Самарда булачак. Көнгә команда 80 километрга якын йөгерә. Әлмәт районындагы дистанция 11 километр тәшкил итте. Йөгерү иң демократик спорт түрі. Анда һәркем җиңү планкасын үзе билгели. Хәтта беренче йөгерүдә мактауга лаек. Мондый йөгерештә катнашырга теләгән очракта тулырак мәгълүматны рәсми сайтта белергә мөмкин. Алсу Нуриева, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Быел нефтчеләр көне «Мы вместе, без бергә» лозунгы астында Татарстанның бер юлы 9 районда билгеләп үтелде. Җәлил бистәсендә дә зур бәйрәм чаралары узды. Тулырак алдагы сюжетта. Менә шундый матур җырга-моңга бай бәйрәм оештырылган иде Җәлил бистәсендә. Бистә 1964 елда нефтчеләр тарафыннан төзелә. Хәзерге көндә Җәлил заманча тормыш өчен уңайлы булган торак пункт. Безнең поселокта бик ярдәм итә үзебезнең Татнефть оешмасы. Аларның ярдәме белән спорт өлешләре төзелде. Шул ук Ледовый дворец ул шушындый бәләкәй поселокта гына да бар. Шул ук бассейны бар, шул ук музыкальный школалары да бар, шул ук художественный школалары да бар. Шуңарга алар бөтенләй дә совместными благодаря и совместными усилиями Татнефти это было построено. Шуңарга бик зур рәхмәт аларга, аларны бәйрәмнәре белән тәбриклибез. Нефтчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котларга Татнефть профсоюз комитеты рәисе урынбасары Ривдар Хамадьяров килгән иде. Без бергәләшеп зур эш башкарабыз, ватаныбызның иминлеген тәэмин итәбез диде ул үзенең котлавында. Мы вместе, без бергә. Под таким девизом сегодня проходят праздники в нефтяных городах Юго-Востока Татарстана. Одной большой и дружной семьей мы отмечаем наш профессиональный Новый год по всему периметру производственной деятельности Татнефти. Хезмәткәрләр Татнефть компаниясының төп кыйммәте. Традиция буенча җитештерү алдынгылары игътибар үзәгендә булды. Матур итеп бизәлгән сәхнәгә бер артлы хезмәттә яхшы нәтиҗәләр күрсәткән нефть чыгару һәм катлам басымын күтәрү буенча операторлар, белгечләр һәм цех җитәкчеләре күтәрелде. Бүләкләнүчеләр арасында Илназ Абдуллин да бар иде. Ул Җәлил нефть идарәсендә 2009 елдан бирле эшли. Тормыш иптәше дә нефтче. Татнефтьтә мин инде 2010 елдан бирле эшлим. 10 елдан артык менә. Миңа эш бик ошый инде. Минем эш менә шушы һавада йөрибез без операторлар. Хәзер җәяү йөрмәсәк тә без квадроциклларда, нивалар бирделәр менә. Хәзерге заманда менә безгә яшьләргә менә Татнефть ярдәм итә инде. Эш буенча да, досуг буенча дигәндәй.
ипотека алдык, менә яшәп ята ошай мотор белән. Татнефть җәмгыяте ветераннарны да онытмый. Алар һәрвакыт компаниядә уздырыла торган күркәм бәйрәмнәрнең олы кунаклары. 23 ел нефть промышленностью эшләдем. Беренче елларны эшләдем скважиналарга җир асты ремонт үткәрү цехында, трубный базада. Скважиналарга труба ташыдык, трубаларны юдык. Менә шунда эшләдем. Анда 11 ел эшләгәннән соң добычыга күчтем. 6-нчы промыслда оператор обезвоживание, обезсоливание да эшләдем. Нефтьне судан туздан айыру инде ул. Балалар өчен бу көнне төрле сәнгать мастер-класслары оештырылды. Салкынча көзге көнне үзләренең чыгышлары белән Әлмәт җиңел канатлар урам театры бизәде. Җәлиллеләр һәм кунаклар өчен бай музыкаль программа әзерләнгән иде. Алар алдында республиканың күренекле артистлары Эльмира Нагыймова һәм Руслан Кирәметдинов, Алинә һәм Азат Каримовлар, Марина Карпова, Рифат Зарипов, шулай ук Сарман районы үз эшчәннәре чыгыш ясады. Күңелле һәм дәртле җырлар төнгә кадәр яңгырады. Бер сүз белән әйткәндә, чын сабантуй булды. Бәйрәм нефтьчеләр хөрмәтенә матур салют белән тәмамланды. Алсу Амирова, Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.